Зәкия Туишева. 4 кисәк ипи һәм бала итәкле күлмәк. 1-нче кисәк. Мамык исемле авылдан ерак түгел генә колхозмы, совхозмы бар икән. Шунда күп иттереп чикури, безнеңчә әйткәндә цикури чәчкәннәр. Шул чикури дигәннәрен матиклау өчен күрше-тирә авылдан көнлекчеләр яллыйлар, көненә 3 тапкыр ашаталар икән, дигән хәбәр Мәдинәләр авылына да килеп җитте. Авылда аерым хуҗалык булып яшәүче гаиләләр бар. Әмма мондый гаиләләрнең җирләре юк. Колхозга кермәгән өчен атларын да алдылар, җир бирелсә дә күтәрә алмаслык налог салына. Ахыр чиктә тәмам хәерчелеккә, белгенлеккә төшеп, күпчелеге тамак туйдырырлык урын эзләп, авылны ташлап чыгып китә. Буйга җиткән берничә кыз, әз булса да акча эшләп булмасмы дип, чикурига барырга җыенганнар икән. 30-нчы елларның башы иде бу. Кырлык аркасында авыллар өстенә ябырылган ачлык 8 яшьлек Мәдинәне чарасыз итте. Энесе белән авыру әнисенең дә үзәкләренә үтте ул. Әтиләр үлгәч, авырлык белән булса да дөнья көтеп яшиләр иде дә. Тора-бара хәтта кычыткан аны да бетте. Әнисе Мәдинәгә дә: "Балам, шул кызларга ияреп әллә син дә барасыңмысың? Матиклау авыр булмастыр дип уйлыйм. Ичмасам бераз тамагың да туяр иде", дигәч, кызларга тагылып, ул да китәргә булды. Таң белән юлга чыктылар. 20 чакрым ач тамакка бик озын тоелды. Кыяр чыгып кыздыра башлагач, хәле бетеп, йыгылыр дәрәҗәгә җитсә дә, бирешмәде Мәдинә. Олылардан калышмаска тырышып, барды да барды. Ниһаять, чикури җиренә барып җиттеләр. Урман буенда очсыз-кырыйсыз басу булып җәелгән икән ул. Эшкә килгән кунаклар өчен озын барак салганнар, стеналары читән, түбәсе яфраклы агачлар белән ябылган. Читән стенаның бер ягында баракның буеннан буена тоташ сәке сузылган. Тикшерү барлау башланды. Кешеләр чиратка басты. Чират Мәдинәгә килеп җиткәч, тикшерүче ир ачуланып: "Нишләп йөри монда бу бала? Кемнеке ул?" дип кычкырды. "Эй Аллам, мин алмаска итәләр ахыры", дип кыз калтырана ук башлады. Шул чак күршеләре Зәмирә: "Ятим бала ул, безгә ияреп эшкә дип килгән иде", диде. Исемлек язып утыручы урыс хатыны белән теге ир Мәдинәгә карый-карый байтак бәхәсләштеләр. Бераздан урыс хатыны: "Ладно", дип кулын селтәгәч, Зәмирә апасы шатланып: "Аллага шөкер, риза булдылар", дип фамилиясын яздыргач, Мәдинә тынычланып, кыш тоткандай кинәнеп басып торды. Руслар, татарлар, чуашлар, күбесе хатын-кыз җыелган. Йончыган кыяфәтле, картая төшкән ирләр дә күренгәли. Исәпкә алу ниһаять тәмамланды. Кеше саен китмәнләштеләр. Барак артыннан ук башланган басуга чыгып, чикури үсентесен күрсәтеп, ничегрәк китмәннәргә икәнен аңлатып, эшкә куштылар. Басу тулы кеше саен берәр буразна. Барысы да эшкә кереште. Кыркаксыган җиргә чык итеп, ашыга-ашыга суккан китмән тавышлары гына ишетелә. Алар ашыга-ашыга алга бара. Мәдинә алар артыннан җитә алмый гына бит. Югыйсә ул да ашыга, тәмам хәле бетеп, күз аллары караңгылана ук башлады. Кояш кыздыра, тозлы тир күзләренә ишеттерә. Әгәр йыгылсам, куып җибәрәчәкләр дигән уй баланың миен излексез бираулый, күңеле тулды. Шул чакны күзе алга төшсә, ни күрсен? Зәмирә апакайы аңа тәгаенләнгән буразнага кереп, чикури китмәнли түгелме? Үзеннән артта калдырмаска тырыша рәхмәт яугыры. Төш вакыты давышты. Әллә ничә буразна чыктылар. Мәдинәнең колаклары уттай яна, колагына тимер чыкылдаган тавыштан башка берни дә ишетелми. Тора-бара бу тавышлар шәбәеп, бөтен дөньяны биләп алгандай булды.
Тәмам хәлсезләнгән Мәдинә аңга мингә килеп, инде егылам дигәндә генә кайдандыр ерактан, бик ерактан килгән сыман шаң суккан тавыш ишетелде. Бу төшке ашка чакыру икән ләбаса. Кешеләр китмәннәрен күтәреп, барак ышыгындагы өстәлләр янына ашыкты. Өстәл өстендә шактый зур чамаяклар, агач кашыклар тезелгән. Һәммә кеше утырып беткәч, башлык әлеге басуны эшкәртеп бетергәч, күпмедер вакыттан соң яңадан матикларга туры киләчәк. Ул вакытта без сезне тагын чакырырбыз. Ашау мәсьәләсенә килгәндә, эш булай тора. Иртә кич ботка, аның янына 200 грамм ипи булыр. Төш вакытында аш, аның янына 250 грамм ипи белән ботка. Шәй эш вакытта да булыр. Инде тагын нәрсә эшләгәнегезне һәм ни өчен икәнен дә әйтеп китим. Бу цикорий. Бик кыйммәтле һәм илебез промышленность өчен бик кирәкле үсемлек, диде дә ашыгып күздән югалды. Мәдинә ашамас борын терелеп китте. Тик ботка белән ипине үз күзе белән күрми һәм тотып карамыйча, аларның дөньяда барлыгына ышанасы килми иде. Аның бит ипи, ботка шикелле ризыкларны 2 ел ирененә дә тидереп караганы юк. Онытты ул аларның тәмен, исен барлыгын. Ниндирәк икән алар хәзер? Эй, ашауның рәхәтлекләре! Ходаем, гомер буе менә шулай рәхәтләнеп ашарга насыйп булса иде. Ипине дә, ашны да кымсызланып ашый башлады Мәдинә. Булай булса, җамаякның бик тиз бушап каласын күз алдына китерде дә, аш белән ипинең тәмен белеп, ашыкмыйча, бу рәхәтлекне күктән төшкәндәй шатлыклы, кадерле минутларны сузарга теләп, әкрен генә ашарга кереште. Инде ботка да булачагы исенә төшкәч, үзен гаҗәеп бәхетле итеп сизде. Ботка килгәч, ипиемнең яртысын күлмәк кесәсенә салыйм әле. Матиклаганда аз-аз капкалармын дип уйлады. Ботканы да ашады. Җамаяк кашыкны да ялап ук куйды. Юып та торасы юк. Инде шәй дигәне булса ярый, булмаса ярый. Ходай бирсен салкын су туктамакка. Китмәнен алып басуга таба атлый башлаганда, Мәдинәнең кулы кесәсендәге ипи кыерчыгына тиеп китте. Һәм ул кинәт аш әнисе белән энесен күз алдына китерде. Иртәгәдән башлап төшке ашка бирелгән ипиләремне җыеп барам, дигән карарга килде. Эз булса да аларның да тамаклары туяр. Шуларны уйлап куйгач, күңеле күтәрелеп, җаны рәхәтләнеп китте. Шул рәвешчә көннәр үтә торды. Тамак тук булгач, эшнең авырлыгы әллә ни сизелмәде кебек. Зәмира апасы аңа булышуын дәвам итте. Мәдинәнең кечкенә генә тиененә 4 көнлек ипи җыелды. Ул тиенне Зәмира апасы киндерә белән биштәрләп аркасына кидерде. Гел үзеңнең яныңда булсын, диде. Ә инде һәр төнне йокларга яткач, ипи тиенчеген кычаклап, игә кайткач, шушы ипи кисәкләрен әнисе алдына тезеп куясын. Әнисенең ипи каба-каба шәй эчәсен. Энесенә дә бирәсен. Мәдинәнең башыннан сыйпап рәхмәтләр укыячагын күз алдына китерә-китерә хыяллана. Шул татлы хыяллардан рәхәтлек табып, йоклап китә.